Исәнмесез, укучылар? Бүгенге дәрестә бер туган графларның җир турында кануннарын ачыклап китәрбез. Теманы өйрәнгәндә түбәндәге бүлекләргә тукталабыз. Ши җирләргә яулар сугышчы игенчеләрне белдерә, Тиберий Грак ярлыларны яклаучы, җир турында канун кабул ителү, Гай Грак абыйсының эшен дәвам итә. Римлылар Урта диңгез буйларында үз хакимлекләрен урнаштыргач, Рим дәүләтенең үзендә яшәүче халыкның төрле төркемнәре арасында дошманлык уты кабына. Дошманлык кораллы бәрелешләргә китерә. Гражданнар сугышы башлана. Аның беренче корбаны Италия игенчеләрен яклап чыгыш ясаган халык трибуны Тиберий Грак була. Игенче сугышчы озак кына йөреп әйләнеп кайткач, җирләрен чүп үлән каплап китүен, китмән һәм уракларның урлануын, терлек абзарларының бушап калуын күрә. Хатынын гаепләү гаделсезлек булыр иде. Аңа ялгызына хуҗалык ителүе авырга туры килгән. Җирен арзан хакка күршесенә сатып, игенче Римга юл тоткан. Игенче идә юк чакта байлар аның җирләрен хатыныннан көч белән тартып алган очраклар да булган. Сугыштан кайткач игенче кемгә зарлана алгансың? Бары тик сенатка гына. Ләкин анысы да файдасыз. Милкәтен югалткан ярлыларга бер генә юл кала – Римга. Анда ачлыктан, мохтаҗлыктан интеккән игенче хәерчеләр тамак туйдырыр өчен акча табып булмасмы дип очраклы эш эзләп йөргәннәр. Рим каршында үз казанышлары белән мәгълүм плебей нәселеннән чыккан егетнең исеме Тиберий була. Италия буйлап йөргәндә бер кайда да ирекле игенчеләр күренмәүгә аның исе китә. Җир сөрүчеләр һәм көтүчеләр барысы да чит илләрдән китерелгән кыллар була. Тиберий шымлана. Чөнки ул үз хуҗаларына бер вакытта да тугры булмаган ирексезләрнең бергә туплануы никадәр куркыныч нәтиҗәләргә китерүен яхшы аңлый. Өстәвенә, игенчеләрнең белүе Римның хәрби көчен какшата, чөнки армияга хәерчеләрне алмаганнар. Римга кайткач, ул халык трибуны вазифасын алу өчен тырыша. Халык җыеннарында Тиберий бер кешене дә битараф калдырмый торган чыгышлар ясый. Хәтта кыргый хайваннарның да өннәре, торыр кушлары була ди ул. Рим өчен сугышларда йөргән кешеләрнең һава белән яктылыктан кала бер нәрсәләре дә юк. Сугышчыларны дөнья хакимнәре диләр, ләкин аларның бер түмгәк җирне дә үземнеке дип атарга хаклары юк ди. Алар башкалар байысын һәм зиннәткә күмелеп яшәсен өчен сугышалар һәм һәлак булалар. Безнең эрага кадәр 133 елда Тиберийны халык трибуны итеп сайлыйлар. Италияны басып алганда буйсындырылган халыклардан тартып алынган җирләрнең бер өлеше Рим дәүләтенең милкенә әверелүен Тиберий яхшы белә. Әмма Рим аксиякләре иң яхшы җирләрне үзләренә электерәләр һәм аның белән ни теләсә шуны эшлиләр. Безнең эрага кадәр 133 елда Тиберий җир турында шундый канун тәкъдим итә. Бер гаиләдә 1000 югердан артык дәүләт җиреннән файдаланырга тиеш түгел, артык җирләрне тартып алырга һәм сатарга рөхсәт ителми торган итеп ярлы гражданнарга өләшергә кирәк ди. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Әлеге тәкъдим ителгән яңа законнарны сенаторлар ничек кабул иткән икән? Сенатта Тиберий яклау тапмый. Сенаторлар икенче халык трибуны Октавийны Тиберийның бу куркыныч планын өзәргә котырталар. Октавий үзе дә зур җир биләмәләренә хуҗа була һәм алар белән килешә. Ул үзенең вето хокукын файдаланып, халык җыелышында бу канун өчен тавыш бирүне тыя. Шунда Тиберий җыелышка мөрәҗәгать итә. Халыкка зыян эшләүче кеше трибун булып кала аламы? Дип сорый. Аңа җавап итеп гражданнар Октавийга каршы тавыш бирәләр һәм аны трибунлыктан алып ташлыйлар. Шуннан соң җыелыш җир турында канун кабул итә. Җир бүлү белән Тиберий җитәкчелек итә, аңа энесе Гай Грак булыша.
Байлар ярсып каршылык күрсәтәләр. Алар Тиберияны каралтып күрсәтергә теләп, аның максаты ярлыларның хәлен яхшырту түгел, дөнья болгатып хакимиятне үз кулына төшерү дигән яла ягалар. Тиберий уйлаган планын ахырынача җиткерү өчен икенче тапкыр сайланырга тели. Чөнки ярлыларга җир өләшү бик авыр эш булган һәм озакка сузылган. Сайлаулар җәй уртасында үткәрелә. Тиберий яклылар җыелышта азрак була. Күп игенчеләр кырда эшләрен ташлап китә алмыйлар. Аның каравы Тиберийга каршылар мәкерле план кырып тавыш чыгаралар. Тиберийның бер дусты көчкә генә аның янына килеп: "Саклан, трибун, янәшәңдәге храмда сенат җыелышы. Анда синнән үч алырга җыеналар", ди. Тиберий әйләнә тирәсендәгеләргә үзенә куркыныч янавын белдерергә теләп, куллары белән башын тота. Аның бу хәрәкәтен дошманнары икенче төрле аңлаталар. Тиберий патша таҗын таләп итә дип кычкыралар. Шундый ялган гаеп белән алар сенатка ашыгалар. Сенаторлар хезмәтчеләре белән шунда ук мәйданга йөгереп чыгалар. Сенаторларга халыкның ихтирамы шул кадәр зур була. Алар күренүгә шундук таралып юл бирәләр. Алар туп-туры Тиберий өстенә баралар. Аны яклаучыларны скәмәя аягы белән кыйныйлар. Бу көнне 300дән артык римлы йырткычларча кыйнап үтерелә. Халык трибуны Рим кануннары буенча изге һәм кагылгысыз дип саналган Тиберий Грах да халак була. Төнлә аларның гәүдәләрен Тибрга ташлыйлар. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Тиберийның эшен дәвам итүче табылган микән? Табылган. Тиберийның үлеменнән соң 9 ел үткәч, аның инесе Гай Грах безнең эрага кадәр 123 елда халык трибуны итеп сайлана. Ул зур тырышлык белән җирләрне яңадан бүлүне дәвам итә. Гай сенаторлар өчен Тиберийга караганда да куркынычрак булып чыккан. Чөнки ул тәвәккәл эш иткән. Ул 2 мәртәбә трибун булган һәм күп законнарны үткәрә алган. Бер закон нигезендә ул абыйсын үтерүчеләрне җәзага тарткан. Икенчесе нигезендә икмәк бәяләрен төшергән. Меңләгән игенче җирле булган. Байлар Гайны күрә алмый башлый. Сенат Римга хәрби отрядлар кертә. Шәһәр урамнары тагын каныга батырыла. Грах яклы 3000 кеше халак була. Дошманнарының кулына эләгергә теләмичә, Гай үзен үзе үтерә. Берничә елдан соң җирләрне сатуны тыйган канун бетерелә, байлар яңадан ярлылардан җир сатып ала башлыйлар. Италия игенчеләренең хәерчеләнүе дәвам итә. Укучылар, бер туган Грахларның җир турында кануннары темасының теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.